Исәнмесез? Экраннарда сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Тәүге котлау хатыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз Рәзинә Хәмзә кызы Гарифуллинага яңгырый. Хат юлларына күчәбез. 28 март безнең өчен көтеп алынган көн. Безнең өчен җир йөзендә кадерләрдән кадерле, газизләрдән газиз булган кешебез, яраткан, сөекле әниебез, ягымлы, назлы картаебыз, Рәзинә Хәмзә кызы Гарифуллина 65 яшьлек юбилейен билгели. Кадерлебез, шушы матур гомер бәйрәмен уңайнан бездән иң изге теләкләрне кабул итеп ал. Беренче чиратта ныклы сәламәтлек телибез сиңа. Сау сәламәт булып, ару-талу белми, безнең белән бергәләп, тормыш бүләк иткән шатлык сөенечләрне, бәйрәмнәрне каршылап, киләчәктә исән имин, тату, матур гомер итәргә язсын. Безнең күз нурыбыз 1956 елның 28 мартында Уфа шәһәрендә Арслановлар гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Илеш районының Югары Яркәй авылының мәктәбен тәмамлагач, хезмәт юлын район эчке эшләр бүлегенең паспорт тапшыру бүлегендә башлый. Арытаба ведомстводан тыш саклау бүлегендә диспетчер вазифасын башкара. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Бүген кадерлебез хаклы ялда. Яшьлегендә Дөмәй авылының иң уңган, иң тырыш егете Марат Сафуан улы белән танышып, гаилә коралар. Гаиләләрен түгәрәкләп без, ике кызлары дөньяга килгәнбез. Кадерләребез икебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстереп, югары уку йортларында укытып, олы тормыш юлларына чыгардылар. Аллага шөкер, бүген икебез дә тормышта үз урыннарыбызны табып, уңышлы эшләп йөрибез. Икебез дә читтә яшәсәк тә, әти-әниебез янына ешрак кайтырга тырышабыз. Кайталмасак, телефон аша хәлләрен белешеп торабыз. Безнең кадерләребез бик тынгысыз кешеләр. Үз көчләре, тырышлыклары белән күркәм, зур мәхәббәт йорт тергезеп чыктылар. Йорт тирәсен әкият дөньясындай төзекләндереп, күз явын алырдай гөл чәчкәләргә күмеп, бакчаларында мулдан җиләк җимешләрен үстереп, күпләргә үрнәк булып, гөрләтеп дөнья көтәләр. Без әти-әниебезнең тырышлыкларына, уңганлыкларына сокланып, горурланып яшибез. Безне һәрчак кочак җәеп, ачык йөзләре, тәмле сый-хөрмәтләре белән каршы алып, күчтәнечләр төяп, хәерле, изге юллар теләп, озатып калганнары өчен, ярдәмнәреннән, акыллы киңәшләреннән ташламаганнары өчен мең рәхмәтлебез. Кадерле әниебез, картаебыз, бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәрчак түгәрәк булсын. Киләчәктә дә әтиебез белән йортыбызда якты нурлар балкытып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, сандугачлардай сайрашып кына, бер-бергезгә терәк һәм кирәк булып, безнең балаларыгызның җан атып торган оныкларыгызның уңышларына сөенеп, тынычлыкта, муллыкта, кайгы-хәсрәтсез, озын, хәерле гомерләр кичереп, бәхетле шатлыклы мизгелләргә күмелеп, рәхәт яшәүегезне телибез. Син гомереңне безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, әниебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сиңа әйтәсе. Гомерләрең озын булсын, кадерлебез. Бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә. Син иң изге һәм иң кадерле. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы,
тормыш иптәшең Марат, кызларың Гүзәл, Гөлназ, кияүең Альберт, аныкларың Эльза, Вилена. Хөрмәтле Рәзинә Хәмзә кызы, жыл эчтәлекле хат юлларына без дә ихлас кушылабыз һәм алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көне, һәр киче сезгә исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып, газиз кешеләрегезнең кадер-хөрмәтләренә төренеп, озак, бәхетле яшәүегезне теләп калабыз. Бәйрәмегез күңелле үтсен. Чәчәкләре матур булса да, бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Кояшның якты